Уяв юри, ягъни махсус бәйрәм җырларын сузып, халык мәйданга агыла. Аның аслы йолаларга буйсынып үтәп яшәүне аңлата. Һәр тарафтан милли моңнар яңгырый. Чуаш халкының йола ырымнарын, гырыф-гадәтләрен чагылдырган бәйрәм мәйданы гөрләп тора. Уяв бәйрәмендә төрле ишегалларына кирип йөрибез. Менә без Курчаклар дөньясы дигән ишек алтында. Монда аның хуҗабикәсе дә безнең яныбызда тора. Исәнмесез? Исәнмесез? Бу Курчаклар нәрсә сөйли? Аларны кем ясый? Я библиотекара эшли. Без китапхана эше белән бергә кул эшләре түгәрәгендә оештырдык. Биредә милли орнаментлар белән укучыларыбыз тарафыннан тегелгән, бәйләнгән курчаклар да бар. Милләт-ара дус яшәүнең нигезе балачактан ук тәрбияләнә. Ул курчакларның милли киемнәрендә дә чагыла. Борынгы чуаш киеме үрнәкләрен китап укучылар киләчәк буын белеп үссен дип бүләк иткән. Хәзерге заманда инде җигүле атлар, җигүле арбалар битеп бара. Элек заманнарда өйдә аты булган кеше хәлле кеше дип саналган. Иген тулы ат арбасы, тегермән хәзерге заманда фотосурәткә төшү урынына әверелеп бара. Ишегалды хуҗасы әйткәнчә, ат җигә белүчеләр дә битеп бара. Ярый әле шушындый бәйрәмнәр тарихи чынбарлыкны чагылдыра. Кашнине саламлат праздники Аҗибе. Бар кешене дә бәйрәм белән котлыйм. Бу бәйрәм бик кирәк. Ул үткәнебезне барлый. Гырыф-гадәтләребезнең кадерен белүчеләргә бик зур рәхмәт. Чуаш хуҗалыгы ишегалдындагы тарихи сәяхәт тегермәне ашлык белән тулы. Уяв бәйрәме исә уҗымнар шытып чыккан вакытта башлана. Уяв башланганчы авылның аксакаллары кояш каршында гыйбадәт кылып, кылмак чәчеп, кар табу йоласын үткәргән. Шуңа да уяв бәйрәмендә уңган булган чуаш гүзәле сайлана. Россия күләм чуаш шибәре Елена Григорьева да иң башта уявда беренчелекне яулый. Вакыт рахамда уяв пиге булны, уяв кынамар. Уяв бәйрәмендә чаваш пики чуаш гүзәле бәйгесен уздыру да тирән мәгънәгә ия. Ул гырыф-гадәтләрне һәм милли мәдәниятне өйрәнүгә этәргеч бирә. Әлбәттә, мондый төр конкурсларда чибәрлектән әүвәл акыл, тапкырлык, зирәклек, милли гырыф-гадәт, йолаларга тугрылык бәяләнә. Теләсә нинди халык өчен иң төп йола ул туй. Яшь парларны кавыштыру, нәсел ыруны дәвам итү белән бәйле. Чуаш халкының кияүгә бирү йоласы бик үзенчәлекле. Кияүгә чыкканда кыз баш киемен алыштыра. Чуашларда кыз вакытта киелә торганы тухья дип атала. Кияүгә чыкканда аны салып хушпу кия. Шул башлыкка карап хатын кызның кияүдә икәне беленә. Һәр милләтнең туй йоласы белән бәйле үзенчәлекле яклары бар, әмма күбесендә бире охшаш. Киленнең йөзе бөркәнчек белән ябыла. Ырым буенча аны кияү егете генә ачарга тиеш, аннары әнә шулай тухья урынына хушпу кидертелә. Туй бәйрәме милли аш-судан башка булмый. Уяв бәйрәмендә дә сый-хөрмәт туй истәле кебек. Сиделҗиндә самый хаклы ябала, теплый җимеш, хуплу. Чуаш милли ашлары ул бик бай. Иң кадерле кунаклар өчен истәл күрке хуплу. Ул итле бәрәңге бәлеше кебек. Гөмбәле тары боткасы да бик яратып ашала торган ризык. Кыр гөмбәләре белән тәмле хуш исле була. Тагын бер аш ул йыва дип атала. Ягъни калач түгәрәк ипи. Шулай ук башка халыкларныкы кебек үк уртак ризыклар. Акрошка, бәрәңге. Шушының кадәр сый истәвенә яшерен батырын түгел чуаш халкы сыра әзерләү ustaсы да. Ерактан ук безгә килегез дип чакырып торган пешекче йорты тирәсендә дә сыйланырга яратучылар күп. Уяв я тебе чун деререн пурне де саламлат пор. Менә бу чуашларның яратам дип аталган кыймаклары ул чүпрәдән, уннан, йомыркадан һәм сөттән ясала. Әлеге камырны мин менә монда әзерләп куйган табаларга салдым инде. Хәзер без аны мичкә тыгабыз. Ул мичтә пешә. Иң кирәге яратуны кушырга онытмаска кирәк. Шулай бит, кызлар? Әйе. Менә озакта үтмәде безнең кыймакларыбыз әзер.
Пешекчеләрнең кыймакларына бәя зурдан, телеңне йотарлык тәмле дип мактап, тагын берәрне сорап ала авыз итүчеләр. Кызлар, бик тәмле булган, бик зур рәхмәт сезгә. Вам здоровья. Бик мактап кыймак ашаучы озак еллар хукук һәм канун сагында эшләгән хезмәт ветераны Шамил Сәхәбетдиновны монда танымаган кеше юк. Барысы да килеп исәнләшә. Күп еллардан бері бергә ич основной халык төркеме татарлар, руслар һәм чуашлар бергә матур иттереп яшибез. Бүгенге көнгә кадәр. Безнең арада бернинди низак килеп чыкканы юк, Аллага шөкер. Барсында аңлашабыз, бергә решать итәбез вопросларны. Сабан тойларын бергә уздырабыз. Менә бүген чуашлар бәйрәме диик инде. Уяв бәйрәменә килүчеләрнең күбесе кыймак белән сыйлана. Пешекче йорты бик кунакчыл. Элекрених чувашсым. Уявне сырек тараватка цельна. Уяв бәйрәмен чуаш халкы бик көтеп алды. Бу бәйрәм борынгыдан килә. Элек заманда да яңа күлмәкләр тектергәннәр. Уяв әйлән бәйләне өчен җырлар, токмаклар, биюләр өйрәнгәннәр. Без бүген бәйрәм кунакларын ипи пешерүче өендә каршы алабыз. Шулай ук балыкчылар ишек алдыда бик оста корылган. Әлеге чәйне күпне күргәнгә охшаган. Бәйрәм өчен генә оештырылса да, бар да нәкъ тормыштагыча. Кармагыңны салып кына өлгер, балык күп. Һәр хәлдә уха пешереп ашарга җитәрлек. Әмма исседә ашау кайгысы юк. Баллап чәй эчәсе килә. Уяв бәйрәменең иң кызган чагы без ударның ни икәнен белми торгансыздыр. Ул менә шушы кортлар үрчетә торган җир, пасека була инде русча, татарча умартачылык. Менә без чуашча өйрәнек әле бераз гына. Бу безнең умарта, чуашча ул хурт-вилле дип атала, ягъни хурт-корт, вилле аның өе дигән сүз. Һәм менә монда чөпчен кәрәзләр, кәрәздә чуашча караз дип атала икән, күрәсезме инде? Ах, тәмледер моның баллары. Шулай ук менә кортлар килмәс өчен менә шундый төтен кудыра торган ул ничек атала? Ут тымар дип куртана харатмалы, ебер урдасы ударда. Демәк, бу безнең төтен кудыра торган әйбер тымар дип атала икән чуаш телендә. Умарта кортлары белән уртак тел тапкан ишегалды хуҗасы Валерий Николаев Заря бистәсеннән килгән. Исәмесез, хәерле көн. Белән Балачактан әтинең умарта үрчеткәнен күреп, булышып үстем. Умартачылык белән безнең нәсел 1969 елдан бирле шөгыльләнә. Бистәбездә умартачылар күп. Безнең якта табигать бик матур, шишмәләр күп. Уяв бәйрәменең борынгыдан калган кайбер гадәтләре онытыла әлбәттә. Ул бүген чуаш мәдәниятен чагылдыручы фестиваль буларак үткәрелә, әмма кайбер ырымнар яңартыла. Бу обрядовый праздник бит инде ул. Анда обязательно хоровод булырга тиеш, җыр җырланырга тиеш, һәм бүгенге кебек бал ашарга кеше тиеш. Инде дөресме ул, дөрес түгелме, ансын белмим. Акча белән бал ашаганда. Бай булыйм дип, менә шушы нухрат, чуаш хатын кызының акчасы, менә шулай ашаганнар балны. Бай булыйк барыбызда. Акылдан бай булыйк, бәхеттән бай булыйк, исәнлектән бай булыйк. Байлык үзеннән үзе килми, аны тир түгеп эшләп табырга кирәк. Чуашлар гомер-гомергә эшчән, бал кырты белән чагыштырып макталган халык. Бу хакта район җитәкчесе җае чыккан саен искәртә. Уяв бәйрәменең ачылышында Татарстанда милли бәйрәмнәр бер милләтнеке генә булудан туктады. Уявка татарлар да, руслар да, башка милләт вәкилләре дә килә дип, районның мәдәният өлкәсендә тырышып хезмәт итүчеләрне билгеләп үтте. Аксубай районы күп милләтле халык. Чуаш халкы бездә 45%, татарлар 38%, руслар 18%, бездә украин халкы да бар. Без бик тату яшибез. Инде ул халык белән киндә эш иткәч, менә еллар булды, кырлыкта булды. Шул елларда без бергә җиңеп чыктык. Инде бәйрәмдә бергә итәсе килә. Бергә эшләгәч, инде һәр халыкның кеңелен күрергә кирәк. Мәҗүси йолаларны өйрәнгән галим Василий Дмитриев уяв бәйрәме вакытында буыннан буынга күчкән гадәт буенча чуаш патшасы үз биләмәләрен йөреп чыккан. Аңа халык бәйрәм өлешен чыгарган дип яза. Заманча уявда патшага кагылышлы ырымнар сакланмаса да охшашлык бар. Җирле хакимият башлыгы белән бәйрәм кунаклары һәр ишек алдында көтеп алынган кунак. Аксубай районының уңышларына куанып яшибез. Быел да бик матур икмәкләр үстерелгән. Менә
Чуваш халкы инде үзенең традицион бәйрәмен билгеләп үткәннән соң төрле азыга әзерләүгә, печән әзерләүгә керешә. Мин эшләремдә уңышлар телим, районга һәр вакытта да алдынгы рәтләрдә булырга булсын. Һәм инде безне менә матур бәлешләр, чәйләр белән сыйладылар. Бик зур рәхмәт. Барысы өчен дә бәйрәм мөбарәк булсын. Кунаклар чәй белән сыйланган арада күрше ишек алдында мунча өлгертергә җыеналар. Уяв бәйрәменең иң кызыклы мизгелләре менә биредә мунча өчен утын әзерлиләр. Мин дә кисеп карарга булдым әле, булып чыгар микән? Утын кисәргә теләүчеләр күбәеп китте. Эш белән мавыгып, рәсми йөгәндә тугарыла. Исән булсын дуслык пычкысы. Әнә бит бәйрәм йоласы булган уртак эш барысында тигезли. Уяв яисә Сабан туе бәйрәмнәре булмаса, Дмитровград мэрына хезмәт хакы бирмичә кайчан утын кистерер идек әле? С Аксубаевым мы дружим более 20 лет. Аксубай белән 20 елдан артык аралашып, милли бәйрәмнәрне бергә үткәрәбез. Без тугандаш төбәкләр, Уяв кебек гырыф-гадәтләрне чагылдырган йола бәйрәмнәрне үткәрүдә үрнәк алабыз. Чыннан да үрнәк алырлык итеп үткәрә белә Аксубайлылар милли бәйрәмнәрне. Шәп утырталар бит үз арбаларына. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырлыйсың. Чуваш гырыф-гадәтләре буенча фольклор коллективлары кунак җыры белән каршы ала. Җырлар түгәрәк уенда да башкарыла. Үзләренең традицияларын, үзләренең йолаларын саклап калганнар. Менә балаларына да тапшыралар. Бу бик яхшы хәл, ул бик шатландыра. Чөнки һәр кайбер халыклар бетеп бара бит инде. Аларның традициялары, йолалары бетеп бара. Менә чуашлар алар булдырган халык дип әйтәм. Алар Аксубай районының бизәкләре дип әйтергә дә була. Уяв язбе, салама бар. Һәр кемне тәбрик итәм. Уяв ишегалларының һәр берсендә булдым. Кыртчы, балыкчы өе, милли ашлар, мунча, барысы да искиткеч матур. Мондый бәйрәмнәр тагын да дәртләнеп яшәргә рухландыра. Китапханә хезмәткәрләре бәйрәм кунакларының мәкаль белү усталыгын сынады. Руслар әйтә, Тулу со своим самоваром не ездит диләр. Татар әйтә, урманга утын ташымыйлар ди. Чуашлар әйтә икән, кыйга су ташымыйлар ди. Менә шундый чагыштырма мәкаләләр алып килдек. Интеллектуаль 5 минутка халык бик яратып кабул итте. Аксубай үзәк китапханәсенә килүчеләрне күренекле кешеләр күргәзмәсе каршы ала. Алар барысы да Аксубай төбәгендә туып үскән шәхесләр. Һәрберсе турында кыскача мәгълүмат бирелгән. Шул ук күргәзмәне Уявга да китергәннәр. Урмандиев авылы китапханәчесе Татьяна Максимова җәмәгать эшләрендә иганәче буларак актив катнашкан шәхесләр күргәзмәсе белән таныштырды. Алар арасында әтиле уллы Самаренкиннар гаиләсе дә бар. Кирле праздник Чуваш символы. Чуваш символы гынамар, бу символы ди. Борынгы гырыф-гадәтләрне, шулай ук бүгенге яңа заман милли үзенчәлекләрен күрсәтергә мөмкинлек биргән бәйрәм бик кирәк. Җирле халык төрле төбәкләрдән килгән кунаклар белән аралаша. Бер күрешү, бер гомер ди татарлар. Аксубайлылар булдыра. Афәрин. Шундый күңелле бәйрәм мәйданы гөрләп тора. Элек күңелле бәйрәм ял итү берничә атнага сузылган. Тюрколог Ашмарин уяв сүзен уяз, ягъни эштән арынып туру дип аңлата. Бәйрәм биткән көннән соң кызу эш чиры, печән һәм урак өсте башлана. Чуашлар әйтмешли, пур-пирле, чук-чурмалла. Барын бергә, югын уртак итеп, әнә шулай Аксубайда төрле милләт кешеләре яши. Бергәләп бәйрәм итә. Нәкъ чуаш халык шагыйре Петр Хузангай язганча, татар белән дуслык борынгыдан, рус белән дә ару аралар. Гомер буе бергә күрше халык берсен-берсе аңлап капләшә. Татар зурлап иптәш дисә, рус товарищ, чуаш юлдаш дип эндәшә.